Жан Кисекей музыкаль комедиясы 25 ел Камал сахнасында. Әсәрнең спектакльнең уңыш сирен иде. Тамашачыларны ширек гасыр дәвамында җәлеп итү авырмы. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, чыннан да 25 ел сәхнәдә. Бу бит инде уйлап карасаң, бөтенләй шундый зур ниндидер сон кебек тоела. Искәндәр әфәнде, менә әсәрнең спектакльнең уңышын сез нидән күрәсез? Ай, безнең курсның шундый талантлы булуыннан күрәм. Юк, аннан менә бу әсәрне вакытына туры китереп Туфан абыйның да язуы шаккаткыч. Аннан менә бит шүрәлеләр бу спектакльдә айруча үзгә күренәләр. Ул шын шүрәле дип әйтсәң дөрес түгел, яңшыны юк бит. Ләкин безнең күз аллау буенча инде ул ниндер яшел җынлы бер хайван, мөгезле. Аны Фәрит абый бик зак булмаса да уйланып җирде, ничек аны чагылдырырга, сәхнәдә ничек яңаша, чөнки менә шу яшел хайванны аның чыгарасы килмәде, чөнки шүрәле Туфан абыйның әсәрендә ул инде ниндер рухи байлык алып килүче җан иясе. Һәм менә шушы образны тапкач, инде менә ниндер үтәргеч булды. Шул спектакль бик тиз генә оешты, бик тиз генә сәхнәгә менде дип. Һәм Туфан абый дип әйттегез, менә мондай Фәнис әфәнде ничек уйлыйсыз? Авторның да роле нинди икән? Бөтен әсәрләр, бөтен спектакльләрдә андый уңыш белән бармый бит? Бигрәк тә озак еллар дәвамында. Бу автордан аермалы буларак Фәрит абый белән икесенең тандемы безнең курс укып бетерүгә Фәрит абый заказ бирде. Туфан абыйга менә шундый җегетләр, кызлар килә. Туфан абый белән очрашу булды. Ну нәрсә язым инде дип әйткәннән соң Фәрит абый әйтте, менә әйдәгез әле безнең бит төрле әкият геройлары, бәлки шүрәле. Ну ладно, ярар уйлап карармын диде дә. Туфан абый менә шул утырып 60 яшендә язды. Күрәсен яңадан үзенең бер кат яшьлегенә кайтып килгәндәй булгандыр. Шуңа күрә ул аның гына түгел, әле без укыганнан соң, мәсәлән, безнең Люция Хамитова уйный торган Шүрәлия белән сәхнә бөтенләй юк иде. Исфан очраша иде, Миләүшәләр очрашалар иде Шүрәле белән. Минем Римның Шүрәле белән очрашуы юк иде. Туфан абый яңадан безнең сорау буенча ул сәхнәне кертте. Менә шулай бергәләшеп туган әсәр дип әйтәсем килә. Актерларның шулай туры килүе дә бит әле. Курсташларның бу шулай ук бит инде. Барысының да туры килүе кирәк. Һәм әгәр дә инде без актерлык эшчәнлегенә монда игътибар итсәк, төп рольне сез башкарасыз, Рамил әфәнде. Шүрәле белән дуслашу авыр бардымы? Беләсең, бу спектакльнең ниндер тылсымы бар, ул әйткәнчә инде Туфан абыйның әлбәттә төпле фикере, акыллы сүзе. Шулай Фәрит абыйның режиссурасы, Азат Хөсәйновның композиторның көйләре. Менә шул бөтенесе бергә инде әкияти мөгъҗиза тудыра да инде менә шул тамашачыларны 25 ел буена зал тутырып килергә мәҗбүр итәдер дә инде. Әлбәттә ул ничектер эшләү шул 90 елларга туры килде бит инде, ул шул үзгәреш чорының иң кызып барган чагы билгеле. Һәм менә шундый спектакль туды. Әйткәнчә инде Фәрит абыйның идеясы белән аны язган иде Туфан абый. Ул безгә аны алып килде, һәм без аны билгеле бик яратып кабул иттек. Анда әйткәнчә Шур дигән персонаж юк иде, шул шагыйрь. Аны шулай ук Фәрит абый тәкъдим белән кертеләр. Һәм ул спектакль ничектер тагын да күтәреп җибәрде минемчә. Һәм монда актерларның алышынмауы да бик зур роль уйныйдыр әле. Менә шуның килешәсең икән? Чөнки гадәттә менә кайбер спектакльләрдә ничәдер ел узу белән барыбер состав алышына. Ә менә бу спектакльнең үзенчәлеге, менә ничек башлаганнар диярлек, монда бар тик ниндер бер-ике кешенең генә алышынуы сизеләдер. Менә бер яктан менә сездән ишетәсе килә, бер яктан караганда бу бәлки тамашачыларга да ничектер инде ялыктырмый микән? Кемнәрдер бит шул 5 елдан соң, 10 елдан соң яңадан бер спектакльне караулары бар. Ә менә сезгә бер рольләрне, бер позицияләрдән башкару ничегрәк ул? Минем әле Рамилга кушылып бер сирен әйтәсем килә. Безнең Рамил төп рольдә уйнагач та, безне һәрберебезне кайчан чыгарткан вакытта соңга калмаска, сүзебезне алыштырып әйтмәскә, сире бәлки шундадыр да. Рамил безне бик нык тота. Шуңа күрә алышынмауда ул бит, әгәр дә актерлар алышынса,
куелыштан инде. Ул бөтенләй башка спектакль була. Ә 25 ел буена без шул командабыз белән шул спектакльне тоткач, миңа калса ул шул ук серле һәм шул атмосфераны саклап кала. Ә үзгәрәме, мәсәлән, шул ук 25 ел элек куелган әсәр бүгенгесе? Аңлашыла, монда актуальлеге, мәсәлән, инде үзгәрергә мөмкин. Ә менә уйнау осталыгы дип әйтик. Сез һаман да шул бер үк спектакльне куйганнан соң, менә шул үзенчәлекләр сакланып калды микән еллар узу белән? Туфан абый бер килеп карагач, рәхмәт әйтте безгә. Ну, инде ул менә шактый еллар элек. Чөнки сез бер нәрсәсен дә үзгәртмәгәнсез диде. Әлбәттә, без дә үзгәрәбез, спектакль дә үзгәрәдер. Тамашачылар килгән тамашачылар үзенең балалары белән киләләр, безгә әйтәләр. Без шул яшьлегебезне сагынып киләбез, шул яшьлегебезне безнең балаларыбызга да күрсәтәсебез килә ди. Үзгәрәдер, әлбәттә, ләкин яхшы якка гына үзгәрсә әйбәт булыр иде. Һәм тамашачылар белән бергә әйдәгез спектакльдән үзлектә карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Kişi kızları yalana bilemeyin. Bizim babaya ise kişi kızları bütün yatlarını yuvaltanlardı. Babama koydun ey. Öyle şurayı kızılarını da geçirsin yana. Evet. Benim kaç aydır. Радик әфәнде, менә сездән дә сорашты килә. Шүрәле дигәндә бит инде әкияти герой күз алдына килә. Менә ничек итеп Шүрәле образын башка төрле әлеге әсәрдә, шулай автор да инде һәм режиссер да спектакльдә гәүдәләндерә алдыр икән сезнеңчә? Белмим ничек ул Фәрит Рифкатовның башына килгәндер, менә шундый без степ биючән, җырлый торган, шигырьләр чыгара торган менә Шүрәләр. Ничек без бит мәсәлән күрдек, башка спектакльләрне, башка театрлар куйды. Алар икенчелек куйды. Мин бер спектакльне күрдем, анда чын Шүрәләр чабып җирде. Безгә бик сәер булып күренде ул. Кемдер менә безнең спектакльгә ошатып эшләгән иде. Чөнки монда аңлашыла, ул 25 ел элек Туфан абый, Фәрит абый, Бикшентаев, Миннуллин шул вакытта Туфан абый уйлагандыр инде. Татар яшьләре нинди булырга тиеш, нинди идеал булырга тиеш Туфан абый өчен. Без хәтерлибез аның теге сессияларда чыккан, ничек ул теге ул турында тел турында, татарлык турында сөйләгәне. Бу менә аның шундый музыкаль комедия аша гына, шундый җиңел әйбер генә, шундый нык әйтелгән сүз 25 ел элек ул аны әйткән. Шүрәләр ниндер матурлар, алар ниндер аксөякле, алар татар шүрәләре бит. Менә гади да татар балалары, авыл балалары менә шундыйга, шуңа умтылырга тиешләр. Менә шундый анда төп идеясе шунда инде. Безгә аны эшләргә бик авыр булмады дип әйтергә, әйтәсем килә булгандыр инде. Минем өчен авырлык бар инде, җырларга кирәк. Мин теге җырлый белмим. Шуңа күрә Авырлыгы булгандыр, ләкин сез аны оныткансыздыр инде еллар узу белән. Минвәли әфәнде, менә шуңа игътибар иттем, әлеге спектакльне караганда тамашачылар реакциясенә дә. Ул бит гадәттә бигрәк тә музыкаль әсәрләрдә, әле тирән фикерле әсәрләрдә тамашачыны көлдерү авыр. Ә монда менә шундый бер ритмда тоталар һәм тамашачылар да чын күңелдән көләләр. Менә авырмы бигрәк тә мондай тирән мәгънәле дип әйтик бер яктан әсәрләрдә тамашачыны һәрвакыт менә шундый көлдерүдә һәм ритмда тоту. Сезнең ролегез дә шундыйрак бит әле ул тамашачыларны көлдерә торган. Монда инде Туфан абый язган ул ролдә бит инде менә шундый репликалар белән дип әйтәм инде. Ул шуңа корылган инде шул нәрсә дип әйтергә дә белмим инде. Ул просто шул шуңа корылгач дип әйтәм, халык инде ул үзенә хас, үзе ишетергә теләгән нәрсәне ишетеп, шуннан кызык табып көлә инде. Туфан абыйның аның үзенең диалоглары көлдерә торган дип язылган дип әйтәсе килә инде. Юк, аерым өзекләрдә генә түгел, мин әйтмәкче булам, тулы бер спектакльнең ничәдер минут дәвамында, менә ул авырдыр бит инде. Әллә бер караганда гына авыр микән ул шулай? Тоеламы? Аңлаган кешегә генә инде ул кызык шулай тоеладыр. Менә без ничәнче елда икән хәтерләмим, Хельсинки шәһәрендә булдык бит инде, безне чакырганнар иде гастрольгә. Менә анда бит инде Финляндиядә яшәүче безнең татарлар яши. Менә анда безнең шушы барыбызда инде татарча уйный, ә минем бит анда текстым язылган урысча инде күбесенчә. Мин үземчә тырышып теге көлдерәм дип инде уйнаган булам инде. Тыптан утыралар инде. Бер нәрсә аңламыйлар урысча. Менә шул хәтле теге уңайсыз булды. Алар димәк татар телен аңлый, ә рус телен буйчрак та аңламый. Кабул иттеләр бөтенләй. Һәм тагын бер видео язма бар бездә, карап алыйк, әле аннары дәвам иттерербез. Соң
Спектакльне тәкъдим иткәндә менә мондый сүзләр бар. Нечкә лирика, яхшы энергия һәм онытылмас музыкаль номерлар дип язылган. Искәндәр әфәнде, менә бу төшенчәләрдә ниндирәк фикер салынган дип уйлыйсыз сез? Sıra işitmişe kaldım canım. Biz bunda külüştük. Менә афишаларда, яңалыкларда, шул интернетта нечкә лирика, яхшы энергия һәм онытылмас музыкаль номерлар. Бу бит инде менә әсәр нәрсә турында, спектакль нәрсә турында дигәндә, теге йөзгә бәреп әйтә торган сүзләр. Чыннан да шулаймы бу? Һәм менә бу сүзләрдә сезнеңчә нәрсәләр ята? Нечкә лирика нәрсә ул? Nişke lirika. Ay Allah'ım. Шуны аңлыйсы иде сездә. Менә аңлыйсы, менә бу сораулар, мондый сораулар белән еш кына киләләр. Менә сез образыгыз белән нәрсә әйтергә теләр идегез? Менә монда нәрсә ята, нинди мәгънә? Дусларым, артистның эше, менә кайчан ул менә бу сорауларга җавап бирә башлый, артистның төп эше үлә башлый. Чөнки анализлау, безнең әлбәттә үзебезнең анализлау бар. Ул безнең профессиональ телдә разбор дип атала. Ул инде нинди персонаж нәрсә тели эшләргә. Безнең менә механизм белән без мәшгуль. Ә менә бу сүзләр ул театр сөючеләр, театр белгечләре, ул алар өчен анда лирик ниндер моңсулык ята, анда ниндер нишкәлекләр, ул инде менә тамашачы эше. Ә безнең эш ул бөтенләй башка, ул кухня дип атала. Анда менә мондый сүзләр юк бездә. Һәм сезнең эшкә әле без рекламадан сөйләнеп кайтырбыз. Бу бар тик сезнең театр тәкъдим иткән сүзләр һәм шуны ачыклыйсы иде. Ә менә чын мәгънәсендә актерларның эше нидән гыйбарәт? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру. Без бүген Җан Кисәкәем спектакле турында сөйләшәбез. 25 ел сәхнәдә һәм иртәгә юбилей спектакле куелачак. Менә гадәттә бит инде һәр кеше үзенең юбилеен билгеләп үткәндә ниндидер дулкынлану хисләре кичерәдер. Спектакльне куйганда андый хисләр бармы икән, Фәнис әфәнде? Ниндидер барыбер вакыйганы көткән кебекме? Әллә бу сезнең өчен гадәти шундый күренеш микән? Әлбәттә, без моның өчен бит инде 5 ел укыйбыз, без продукция, без заводка менә ничек конвейерга килеп керәсең. Шулай ук менә Искәндәр әйткәнчә читка була, укыйбыз, групп труппа алдында без аны анализлыйбыз, алыргамы, юкмы, кай вакытта бик әйбәтләп хуплап алынган әсәрләрдә ничектер тамашачы кабул итмәйсә, труппа кабул итмәгәнне дә алып куйып бөтенләй икенче ничек аралар. Шуңа күрә ул безнең бөтен максатыбыз кичке сәгать 7-дә билет сатып алып килгән тамашачы алдында пәрдәне ачып җибәрү өчен эшләү инде. Әгәр дә без һәрбер нәрсә өчен дулкынлана башласак, һәрбер нәрсә өчен борчыла башласак, безнең энергия бөтенләй икенче руслага китерә. Шуңа күрә күбрәк тә безгә премьерага чыгып чыгыш ясау түгел, ә менә шушы репетиция вакытларында образ өстендә эшләү, роль өстендә эшләү һәм әлбәттә менә шул партнерлар белән ниндидер бер сез әйтергә теләгән нечкә хисләр тудыра торган, теге тамашачыда уята торган әйберләрне тудыру безгә кызыклырак. Һәм тамашачы да уйлана бит әле монда. Миләүшә ханым, менә без әгәр дә инде тамашачы фикерен тыңласак, безне әлеге спектакль уйланырга мәҗбүр итте диләр. Менә 25 ел элек куела башлаган спектакльдә һәм бүген шул ук темалар сакланамы? Без бит инде һәр вакыттагыча милләт дибез. Бүген яңа ниндидер проблемалар калкып чыга җәмгыятьтә. Бүген дә алар сакланамы әлеге спектакльдә чагылыш алган темалар? Әгәр дә сакланмаса, халык тамашачы 25 ел буена килеп бу спектакльне карамас иде. Монда бит менә Радик әйтеп китте инде төп фикере нәрсәдә. Безнең менә без халык кешеләр, гади кешеләр, яшьләр, ниндиләр, ни өчен без шундый авыл бетә торган, шул темада бар әз генә. Ләкин бу менә ниндидер бер үгет кебек түгел, җиңел генә баштан син көләсең. Баштан син җырларны тыңлыйсың, каядыр уйланасың, ә кайткач кына сиңа ниндидер моңсу буладыр. Менә без кичә сөйләштек Фәнис белән. Уфада, Башкортстанда аны бөтенләй ахырында җылап карыйлар. Ничектер. Мәскәүдә күбрәк җирдә көләләр. Казанда кайсыдыр җирдә көләләр, кайсыдыр җирдә менә ишетәсең дигән тавышлар ишетелә кешеләр сөйләшкән вакытта ахырдан. Чөнки әгәр дә сакланмаса, моның халыкка уйланырга бирмәсә, әлбәттә бу спектакль сакланмас иде шуның кадәр. Ләкин сез әйтеп киткән шул яшьләр дә үзгәрә бит алар еллар узумен. Радик әфәнде, бәлки сез әйтерсез, менә спектакль үзгәрешләр кичерәме еллар узу дәвамында һәм анда ниндидер яңа моментлар, яңа ниндидер үзенчәлекләр керәме? Әлбәттә. Нәрсәләрне атап китәр идегез Җан Кисәкәемдә? Менә карагыз, 25 ел элек куелган, элек пьесада куелган проблемалар, алар хәзер дә актуаль. Актуаль, дөрес әйтәсез.
Әмма дә ләкин барыбер 25 ел эчендә менә хәзер яңа буын үсте. Минем менә кызымның мәсәлән уж балалары бар име. Кеше барыбер җыри моңа, кеше барыбер карый. Бик тиз менә 25 елда бәлки үзгәргә кирәк иде, күбрәк үзгәргә кирәк иде. Булай бик тиз андай процесслар бара торган әйбер түгел бу. Әлбәттә үзгәрә. Менә карагыз, хәзер күпме яшьләр килеп чыкты. Алар язучылар да, артистлар да, биючеләр, нидер менә шундый тормышта, менә безнең мәдәни тормышында күпме менә яңа бер буын чыкты. Алар шул спектакльдә менә алар туганнар иде бу спектакль чыкканда. Димәк, аларның ата-әниләре безнең спектакльбезне күреп, бәлки, шулай итеп шул балаларны үстергәндер. Әлбәттә, алга бара инде, ничектер. Мин уйлыйм, монда бит ни бул. Әгәр дә ул менә үзгәрешләрдә булмаса, без үзебез үзгәрмәсәк, зрительбез дә үзгәрмәсә, ул спектакль күптән үлер инде. Бер 5 ел, 7-6, белмим, ел, аннан без аны матур итеп җабар идек. Әмма димәк, бу спектакль актуаль, әле дә актуаль. Һәм спектакльдән күп кенә өзекләрдә әзерләдек. Тагын берсен тәкъдим итегез тамашачыларга. Рәхәтләнеп карыйк. Сихер бу! Сихер бу! Сихер бу! Держи пока в шоке, а! Yok. Min can kisəkəyim түгел. Min alkaş impatət nişasını. Yaktı kulünün suyun içerisinde min seni davalarım. Gider senin davalanasın can kisəkəyim. Нишләп килмәсен инде килә. Без бит әле әйтәбез, монда шулай фэнтези дибез, фантастик элементлар дибез. Рамил әфәнде, менә татар тамашачысы моны ничегрәк кабул итте икән? Чөнки бит төрлечә яңалыкка шулай ук инде төрлечә караучылар бар. Бу очракта нәрсә дип әйттеләр? Сезгә шәхсән, сез бит инде барыбер төп рольне башкарасыз. Әлбәттә, инде ул 95 елда чыккан спектакль. Ул татар сәхнәсе өчен барыбер ниндидер яңалык булды ул безнең театр сәхнәсендә андый спектакльләр бармы иде. Шүрәлегә охшамаган шүрәлеләр чыга, алар чечетка бийләр, сәхнә түрендә француз художникының картинасы тора. Әлбәттә, кайберләр кабул итә алмады, бигрәк тә олы буын. Кайберләр ул спектакльне җылап, көлеп, моңсуланып карыйлар иде. Хәтта ул заманда бит инде телефоннар юк, диктофоннар юк, төшерү камералары юк. Хәтта һәр спектакль сайын тамашачылар, кайберләр кызлар инде бигрәк тә килеп һәр спектакльгә блокнот белән караңгыда шул Туфан абыйның җырларын, сүзләрен язып утыралар, күчереп, шундыйрак хәлләрдә булалар. Ул чырларның үзенчәлеге булгандыр инде шулай. Монда бит әкияти геройлар белән гадәти кешеләр арасындагы мөнәсәбәте чагылдырыла. Менә уйнаганда моңа шулай сез игътибар итәсезме? Һәм тамашачыга тәкъдим иткәндә шулай ук инде менә яңалык алып килгән моментлар бар иде монда. Чөнки кайбер әсәрләрдә барыбер азмы күпме бу чагыла. Әмма монда алар бергә һәм параллель баралар. Мин Вәли әфәнде, менә сез ничек уйлыйсыз? Бу да шулай ук әсәрнең хәзер заманча әйтсәң фишкасы булмадымы икән? Үзгәрешләр ниләр дип турында сорау булган иде. Әлбәттә, үзгәрешләр бар. Без үзебез дә үзгәрәбез, спектакль дә үзгәрә, үзгәрмичә калмый. Без яшь чакта бөтенләй очып җырлый идек дияргә була. Хәзер менә үземнән чыгып әйтәм. Алай очып булмый. Шушы 25 ел эчендә безнең içендә бу спектакльгә Менә мин үзем белгән кешеләр генә дә инде 10-15 тапкыр килеп караган кешеләр бар. Алар аны гел килә, гел карыйсылары килә. Бу спектакль бит инде безнең районнан килешмим. Ул картлар, өлкәннәр кабул итмәде, дөрес түгел. Монда бөтен поколение өчен язылган. Монда бөтен поколение, яшьләр, балалар, өлкәннәр, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар бөтенесе утыралар, бөтенесе сөенеп карап утыралар. Юк, ашылык балалар, яшьләр аңлыймы соң моны? Нишләп аңламасы? Анда бит аңламаслык бер нәрсә дә юк. Барсы да ап-ачык, кеше ничек дип әйтим инде,
ярылып ята дип әйтергә була инде. Монда бөтен нәрсә күз алдында ап-ачык. Инвалидның класс җитәкчесе емес, синең өлкән буын. Бер апай киләдер, тагы килгән укытучы минем дип әйтәдер, спектакль беткән сайын. Әйе, булай да, әйе. Шулай күрсәткеч бит, әйе. Сүзеңне белдерәм, менә фэнтези дип әйе. Чынлап та дөресән дә, фэнтези дигән нәрсә ул әкият түгел. Ул әкияти ниндер персонажлар, алар чынбарлыкта, алар имеш бар дип без күрәбез. Һәм шуның белән менә ул спектакль чыгу, ул шуңа фэнтези булган, кеше аңламагандыр. Анда ул 95-тә без ул сүзне белми идек, бит фэнтези дип. Кешегә кызыкканда бар карас, спектакль карап килдек, бар каранда шүрәлләр уйный. Балалар өченме? Юк, балалар өчен түгел. Кызык кешегә кызык, менә шул яңалык булган. Ул дөрестән дә шулай. Шуннан соң әле бит Фәрит абый әле генә менә ул бит әле яшь режиссер иде. Димәк инде шул Мәскәүдән укып кайткан шул степларны бик ярата иде инде. Шундай менә Искәндәр анда гитарада менә без күрдек уйный, теге тире тавыш белән илтизарны уйный, мандолинда уйный, кызлар уйный, нигә аккордеонда, ул бит чын барлык, ул бит анда кулланып утырмыйбыз, анда чын барлыктан без уйныйбыз. Ул менә яңалыклар булган, шул кеше кызыктырган. Әле тагы менә кичкенә генә әйбер әйтәсем килә, без менә төрле җирләрдә карыйбыз. Менә мәсәлән, менә Хельсинкида карадылар. Ул аларның темасы түгел, аларга шуңа күрә кызык булмады ул. Без бу спектакльдә Германиядә аларга ул бөтенләй алар аңламадылар. Бу спектакль менә татар спектакле бу. Татарлар өчен, безнең халык өчен. Тукайны, менә син укымасаң да, барбыр, менә урыслар менә безне менә кем менә татарча белми алар барбы? Тукайны белә Шүрәле. Мы знаем Шүрәле, вот Шүрәле сидит. Аларга ул кызык әле. Әмма дә ләкин читкә чык, Якутиягә ниләргә Шүрәле, аларга ул ниндер тема, ярый кызык. Безгә ул менә ул чын татар тамашачысы, менә тамашачысыга язылган иде. Һәм спектакльдә җырлар да чын мәгънәсендә күп яңгырады. Шуларның берсен тыңлап үтик, әле аннары дәвам итәрбез. Безнең кызганыч тапшыру вакыты бетеп бара. Нәтиҗә ясап менә Искәндәр әфәнде сездән һәм Рамил әфәнде сездән сорыйсы килә. Менә киләчәктә дә әлеге спектакль үзенең актуальлыгын югалтмауда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Шунда бу спектакльдә уйнаучы артистларның картаймавы иң беренчедән. Физик яктан да, күңелдән дә картаймасак, шулай җегетләрчә чапсак, бу спектакль әле озак яшәячәк, чөнки Туфан абыйның әсәрләре кызык кына инде. Ул менән ничектер мәңгелеккә аның бүтән булган темаларда яткан, андагы булган сүзләр дә алар һәр заманга да актуаль дип уйлыйм. Рамил әфәнде, сез? Искәндәрнең сүзләренә кушылып тагын шуны гына әйтәсем килә, тамашачы йөрсә, спектакльдә яшәр дип уйлыйм. Тамашачы залларын тутырып килсә, спектакль уйналачак билгеле. Димәк, Җан Кисәкәем спектакле 25 еллыгын иртәгә Камал сәхнәсендә уздырачак. Театрга йөрик, җәмәгать, ләкин саклык чараларын күрик дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.